Мен бик шатмын. Барысын да күрергә бер түзәтмә кертәсем килә. Һәрбер ир-ат, һәрбер әни кеше үз балаларын татар телгә өйрәтсә, бернинди безгә дошман да кирәк булмый. Барысын да без җиңәбез. Менә төп гаиләдән башлана, төп эш. Шуны гына әйтәсем килгән иде. Хәзер мин сезгә Нур Әхмәдиевне бик ошатам. Ике шигырь бар, мин менә озак торды бу көз. Күчмә кошлар киткәнгә дә күптән 5 булды. Ак каенда сыңар яфрак туңа, калтырана, көннәр җылыты. Эшкә барган кайткан чакта карыйм, күзәтеп йөрим. Кайчан үзелер? Кайчан үзелсә дә ул соңгы бит. Сизелми калмас, сизелер. Җилләр ачы торганда, күз алдында өзелепләр төште бер көнне салкын суга. Соңгы яфрак төште. Тыныч торган дөнья селкенде. Ничә тапкыр соңгы яфраклар өзелеп төшкәндер, безгә сизелми. Яфраклар язын тагын чыга. Соңгы өмет ике өзелми. Менә бусы бер. Икенчесе миңа бик якын, миңа йөрәгемә ята торган шигырь. Күзләргә кадәр үзен саклаган сентябрь узмый, чәчкә атмаган. Кызыгырлык микән бу язмыш? Бакчада ялгыз сары көнбагыш. Көнбагыш түгел, ялгыз ай сыман, алтын чугына кунган ак томан. Шул көнбагышны күреп калырга, кояш үрелә таулар артыннан.